Biz hazır Yıldız avulunda bizge keldi birinci машина Qozondan гуманитарный помощь. Kamerаны көрсетсеңіз көре 40 волонтер келді Шадрин шәһәреннән. Авылдашлар Эчкене авылының халыгы. Biz Аллага шөкер бушаттык. Ул китәм дигән кешеләр кире кайтырга хәзер. Өметләре бар. Кайтып үйләрен ясарга. Бирәчәкләр сертификат. Ул сертификатка алырга була квартира. Бик кортлары китәм дигәннәр, алар да хәзер калан дип. Күрәләр безнең ярдәм, сезнең ярдәмне, безнең ярдәмне күрәләр дә. Аңлалар, что монда тормыш кузгала, үйләр ясала башлай. Шуңа күрә күбесе хәзер кайтырга уйлый. Проблемалар бар төрле. Да, кемнең документы ясалып бетмәгән, кемнең пропискасы юк. Но бүтән эш алга бара. Строй материалдан күбрәк кирәкле әйбер юк. Ризык белән, әйбер белән Аллага шөкер булды. Хәзер бүтәнесе көтә шул материалны башларга. Бүгенге көнгә әле завалларны алып бетмәделәр. Бер атна хөкүмәт алды үзенә, бер атнада чистартып чыгарырга бүтән дөньяны. Татарстан халкы, татар халкы, сезгә зур рәхмәт. Бик кирәкле әйберләр килде. Халык шатланып, мазаеп, хәзер көтә инде, кайчан без тарата башлыйбыз. Волонтерлар эшләрен эшлиләр. Бүген кирәкле әйберне тарата башлыйбыз. Зур рәхмәт сезгә. Менә янды бит инде монда Йолдыз. Бездә менә сразу нәрсәләр инде. Объявление яздылар. Бит хәбәр иттеләр бөтенсенә, бөтен татарлар җыелышып булыша башладылар. Менә бүген без китердек гуманитарный помощь. Шуннан каждый көн китерәләр. Менә бездән конгресстан йөриләр монда. Алена Гарифулловна постоянно каждый көн әйбер китерәләр. Булышалар. Нәрсә эшләргә инде? Бу безнең татар халкы бит инде. Qozondan da менә сезгә китергәнгә рәхмәт. Кем монда булышыр? Үзебез генә булышабыз. Менә язган ниде, что татарлар дружный, авыр вакытта бер-берсенә булышалар. Мин күргәнне бүген что татарлар шундый. Монда күргәндә татарлар күп. Менә иртәгә Әлмән районыннан киләләр. Монда тоже китерәләр инде. Булышырга. Бүген килергә тиешләр, бүген булмады, иртәгә киләләр. Менә вис янган 221 үй. Мен төшкә хәтлек бүтән семья белән бәрәңгене утырттык иде. Соңыннан где-то biraz мен өйгә кертеп чәй эчеп утырайым. Мен зав клубам Ахмадулла абый төтен килә. Мишагина ди авылда янып киткәнде. Мен машинага утырдым да, мен хатынны утырдым, кызны утырдым, киттек ул Мишагина 15 километр где-то. Бардык. Мишагина действительно 3 өй янган уже. Авалың бер бош отсында. И без килгәнсе где-то 4-5 километр плос килгән авыл онда. Орыс авылында. 4-5 километрны буквально 5 минутта уже сам авыл яна. Без уже борылдык та өйгә кайттык. Онда звониттым да, пожарниклар безнең онда эшләләр. Без кайттык өйгә буквально уже Полоскина ортында безнең моны Норат урманы Карагай дейбез без. Зур Карагайлар шуннан сплошной 7 километр. Мен өйгә кайтып җиттем, комбайннар, машиналар, белоруслар, мен фермерское хозяйство тоже бар. Оларны өлгөрдүк, сама Карагацага УАЗикны өлгөрмәдек, онда инде сама күп техникалар, сама өлгөрмәдек, гаражда калды. И буквально 5 минутта үтмәде мен килдем, и безнең авыл уже янада кириште. Авыл шуннан жил бек, менә ураганны жил гүләй шуннан үтеп тора. И нәмә буквально 40 минут ичендә безнең авылыбыз полностью авылда пожар бөтен өйләр янып китте. Минең кыз, беренче кызның өе, саманда менә племянницаларның өйләре. Минең беспол подарат менә бу мәктәпкә хәтле бу өйләр беспол менә кәрәк. Biz gitti. Mektepni pazarlar spasli. Elhamdülillah ne bulayga kitip kaldı. Oje sondan avul. Avulni
40 minut içinde biz yondırıp bitirdi, tırıp kaldı. Şitanlı iylergini. Nemeler kildi tupturu ut mescitke. Tupturu ut mescitke kildi. Mescit kıbatında tukaradı. Hani sulga buruldu. Sul yok bilen sarazı bizim avulga bizim avulun daşı yılgadan olsa uğram bitirdi. Pas bitirdi biz olması. Күндә безнең Татарстан Республикасы һәм инде бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты Милли шура ярдәмендә безнең җыелган гуманитар груз, гуманитар йөк алар өчен бик файдалы һәм бик урынлы. Бу урында инде бик зур рәхмәтебезне әйтәсе килә безнең милләттәшләргә. Төрле өлкәләрдән, төрле регионнардан, төбәкләрдән безнең монда җыелган ярдәм аларга бик кирәкле һәм бик урынлы. Раскладушку одну вам дадим. Сколько у вас там человек? Двое, да? Стандартный набор, плита, раскладушка. Сейчас несу плиту, раскладушку. Бик кирәкләй бер буллар. Берләмәсез калдык, нәмә чатайык менә. Шулай яңа авылга киттек хәзер. Яңа авылда торабыз менә. Плитка, электрическая плитка. Рәхмәт бүтән җирләрдән безгә помогать итәләр. Татарстаннан килделәр. Курганнан без бүтән җирләрдән булышалар. Бик зур рәхмәт. Хәзер менә косыберләре, безнең бер гамәле косыберләре тышта торалар. Менә нәмәдә дача, менә нәмәдә теплица косыберләре җегетләрендә, кызларында шулай кая барабыз шулай. Менә мин барам сыер савам, укырып сыктайым, кая баргалы, өем югалды, бүтән кешенеке. Мин бу авылда торам уже 48 ел. Без тутобыз мол. Ну, сыерлар, нәмәләр, подсобное личное хозяйство. Бүтән нәмә без йонып китте безнең. И безгә молны бөтерәсебез килмәй. И безгә хотя бы на постройку солонгалы иткәле кирәк нәмә. Менә шундай инструментлар. Бис йондык, сварочный аппарат йонды, болгарка йонды, дружба йонды. Безгә рәхмәт, что сез безне быргымадыгыз шундай ситуацияда, что без очень бик зур рәхмәт бирәбез сезгә. Мәңге торам авылда әйткәндә. Тордык, не зур иде, хозяйствобыз бар иде безнең, бүтән нәмәбез бар иде, бүтән нәмә. Ирем минең фермер, җир утызабыз, бодай чәчәбез, мол тоттык, яшәдек бик ямны авылда. Ну хәзерге көнгә, бүгенге көнгә бүтән нәмәбез янып китте. Өйдә калмады, бер нәмә дә калмады, бер нәмәбез дә юк. Менә торабыз сезнең алдыгызда. Строительство буланда, авылдан китәсебез килмәй, восстанавливать әсебез килә. Без мусулман, бу татарлар, Всемирный конгресс татарларга бик зур рәхмәт, что безне быргымадылар. Безгә первая помощь безгә все оказывают, бик зур рәхмәт. Татарстанның халкына бөтенесен бик зур рәхмәт. Ушаттылар, үтерәләр, киендерделәр. Аллага шөкер. Ходай гомерләрен бирсеннәр, яшәсеннәр. Безнең кебек нужаны күрмәсеннәр. Юк. Безнең кебек нужаны күрмәсеннәр. Сертификат жилищный по нормативам Минстроя. Квадратура потерянного жилья 57 800 рублей за квадратный метр. Можно купить квартиру на этот сертификат, можно построить дом, на ваш выбор.
те, кто решат строить дом на этот сертификат. Еще доплата будет 700 тысяч рублей из КЖК из нашей. Понимаете, да? Те, у кого дом был не единственный, использовался как дача. Сертификат на 500 тысяч рублей разовый тоже. Ну, не единственный, сами понимаете. Значит, по пожилым родственникам, кто пострадал, санаторий за насчет бесплатно. Мәдди ярдәмдә җыела бүгенге көндә һәм ул безнең сайтыбызда мәгълүмат бар. Анда безнең бүтән счетлар билгеле. Бу счетларга акча җыю ни өчен кирәк? Бүгенге көндә безнең көндәлек кирәк яраклар инде җыелган, ләкин инде менә торгызу өчен, әлеге авылны юк итмәү өчен инде безгә әзрәк кенә акчалата да, әзрәк кенә түгел инде монда чыннан да масштаблар килгән күргән кеше генә монда аптырый, гаҗәпләнә, масштаблар бик зур, бик аянычлы хәл. Шуңа күрә авылны торгызу өчен матди ярдәм дә кирәк. Нәкъ менә шуның өчен безнең оперштаб төзелде һәм инде шушы счет булдырылды. Ул акчаларга безнең инде төзелеш материаллары, инструментлар төрле кирәк яраклар алыначак. Главная задача біздің ауылны сохранить надо. Менің не проблема, менің самая проблема ауылым, ауылны біздің сақлау.